Гөлинә яңа ел бәйрәмен бөтенләй көтми диярлек. Чөнки аңа һәр туар таң үзе бер бәйрәм шикелле. Ә быелгы яңа елны ул нигәдер бик көтеп алды. 98.6 FM йышлыгында сезне мин Илнур Низамиев сәламлыйм. Белдем. Ләкин бу турыда соңрак. Хәер, хәзер сөйләсәм дә була торгандыр инде. Ул бит ниһаять быел үзенең сөйгән ярын тапты. Шуңа күрә хәзер шигырьләре дә, җырлары да мәхәббәт белән тулы. Җирдән атлап йөрер чак бит юкса. Мин никтер күкләр катында. Кыяларны даулый бүген күңел. Йыракта кебек шундый якын да, синнән миңа кадәр ара. Менә шул. Шушындый хәлләрдән соң мөгъҗизага ышанмыйча кара. Китап радиосы. Мәхәббәт ул синең шикелле.